Жымға кеше мүбәрәк булсын, хәерле кеш, исәнмесез. Саба дулкыннары телевидениесі шираттагы информацион программасын карарга чакыра. Бүгенге чыгарылышта Август киңәшмәсенең мәгариф системасында туган телләрне саклау һәм үстерү, стратегия һәм технологиялар исеме астында секция утырышы үтте. Районыбызда чыгарылыш кичәләре үтте. Әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. 26 июнь көнне районыбызда Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән хезмәткәрләре Август киңәшмәсенең мәгариф системасында туган телләрне саклау һәм үстерү, стратегия һәм технологиялар дигән исем астында секция утырышы булды. Секциядә Татарстан Республикасы районнары мәгариф идарәләренең милли мәгариф өчен җаваплы белгечләре, методистлары, туган телдә белем бирүче мәгариф оешмалары җитәкчеләре, татар теле һәм әдәбияты укытучылары, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре, Татарстан Республикасы мәгарифне үстерү институты, Казан федераль университеты, Фәннәр академиясы, педагогик көллиятләр хезмәткәрләре, җәмәгать эшлекләре катнашты. Саба урта мәктәбендә башланган секция эше төркемнәргә бүленеп, район мәгариф оешмаларында дәвам итте. Бу хакта тулырак репортажны тәкъдим итәбез. Саба урта мәктәбендә кунакларны ачык йөз, тәмле сый белән каршы алдылар. Иң элек секция эшендә катнашучыларга Идел буе халыкларының мәдәнияте һәм көн күреше дигән экспозиция тәкъдим ителде. Районыбыз укытучылары Идел буе халыкларының җырлары, биюләре, уеннары белән таныштырдылар. Туган тел сагында торучы укытучылар үзләре дә секция эшенә зур өметләр баглауларын белдерде. Саба ягы ул гомумән Казан арты яклары инде алар безгә үрнәк булып торалар. Һәр яктан олимпиадада булсын, башка бәйгеләрдә булсын. Мин үзем татар теле һәм әдәбияты укытучыларының ассоциациясе җитәкчесе. Шулай булгач, без менә шундый чараларда бик еш булабыз. Узган ел шундый матур чарада Теләчедә булган идек. Димәк, ансы да сезнең як бит инде. Гомумән кая барсак та, нинди генә җирдә булсак та, татарлар бергә бердәм һәм безнең телефон аша да гел аралашып бер-беребезгә ярдәм итеп торабыз. Әгәр дә без бер-беребезгә ярдәм итмәсәк, башка милләт безне күтәрмәячәк дип әйтәсем килә. Искиткеч кунакчыл халык яши икән монда. Шундый матур, төрле милләт вәкилләренең үйләрен төзеп куйганнар. Һәркем бии, һәркем җырлый, һәркем кушылып сөйли, бер-берсенең хәлен сораша, хәлен белешә. Очрашулар ел дәвамында була. Татар теле укытучыларының секциялары бар. Һәр районда методик берләшмәләр эшләп тора. Шулай ук менә безнең ассоциация җитәкчелеге шундый очрашулар үткәрә, төрле семинарлар, симпозиумнар, ел дәвамында вебинарлар үткәрелде онлайн режимда. Һәркем шушы онлайн вебинарларда аларны тыңлап, шушы вебинарларда алган белемнәрен дәресләрдә бирергә мөмкинлек алдылар. Инде без информацион технологиялар дип күптән сөйлибез. Хәзер инде без яңадан киридән үзебезнең йолаларыбызга, гореф-гадәтләребезгә, халкыбызның яшәешенә кайтару юнәлешендә балалар белән эшлибез. Иң беренче әти-әниләр белән эшләргә кирәк. Чөнки бер буын әти-әни ничектер төшеп калган кебегрәк булды. Менә шушы татар теленнән төшеп калган әти-әниләрне яңадан балалар белән берләштереп эшләргә тырышабыз. Мәгариф системасында туган телләрне саклау һәм үстерү, стратегия һәм технологиялар дигән исем астында үтүче секция эшендә катнашучыларны Саба районы мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Шакиров сәламләде һәм кыскача районда татар теле әдәбияты фәннәрен укытуның торышы, нәтиҗәләр белән таныштырды. Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзәлия Закирова эш тәртибе белән таныштырып, һәркемгә нәтиҗәле эшчәнлек теләде. Безнең гомумән татар халкы бит инде ул шуңкадәр bir-birsine ihtiramlı yaşay turgan, tatlı dost yaşay turgan халык. Шуңа күрә татар теле укытучыларын без нинди дә булса чарага чакырабыз икән, алар шул кадәр теләп, ихлас күңелдән бу чарада катнашалар. Үзләренең эш тәҗрибәләрен белән уртаклашырга һәр даим әзер. Шуңа күрә без аларны һәр елны август киңәшмәсе кысаларында менә шушылай милли мәгариф сорауларын аерым әңгәмәләр алар белән бергә корып, шушы эш планнарын барлап, ирешкән нәтиҗәләргә анализ ясап, менә шушылай секция утырышын һәр даим җыябыз. Бүген Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән хезмәткәрләре Республикасы август киңәшмәсенең секция утырышының исемен карагыз әле. Мәгариф системасында туган телләрне саклау һәм үстерү, стратегия һәм технологиялар. Менә бу секцияның утырышының исемендә үк инде безнең каралачак сорауларның мәгънәсе ята.
Шуңа күрә без әлбәттә үзебезнең борчыган сорауларында шушында караячакбыз һәм киләсе уку елында нинди төп максатларга без ирешергә тиеш һәм бу максатларга ирешү юнәлешләрен бергәләп барлаячакбыз. Безнең бүгенге секцияга чакырылды Казан федераль университеты белгечләре. Шулай ук безнең Мәгарифне үстерү институты белгечләре дә безнең белән бергәләп эшли. Без дәүләт советы депутатларында чакырабыз һәм безнең иң төп ел дәврендә бергәләп эшли торган үзебезнең терәгебез дип әйтим, үзебезнең Татарстан Республикасы рәисе каршындагы Татарстан дәүләт телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халык вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү комиссиясе белән без бик күп чаралар үткәрәбез. Әлбәттә безнең бөтенебезнең барыбызның бергәләп эшләгән эшебезнең нәтиҗәсе ул югары, чөнки без менә шушы комиссияга таянып эшлибез, аларның булышлыгын һәр даим сизәбез. Бергәләп эшләгәндә эшнең нәтиҗәсе дә сизелерлек яхшы була ул. Аннары катнашучылар 4 маршрут буенча район мәгариф уешмаларында булдылар. Мәсәлән, Бойлар сабасындагы Бәләкәш балалар бакчасында кунакларга мәктәпкә әзерлек төркеме балалары аулак үй күренешен күрсәттеләр. Әлеге балалар бакчасында Сабыйлар күңеле радиосы да эшләп килә һәм аның тапшыруы кунакларга да бик ошады. Тагын бер тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгы Саба гимназиясында булды. Биредә педагогларның һөнәри осталыгы, укучыларны туган телдән төп дәүләт имтиханына әзерләү турында фикер алыштылар. Саба районы укучыларының эш тәҗрибәсе белән таныштылар. Гомумән, татар теле һәм әдәбият укытучылары чын мәгънәсендә үз һөнәрләренә бирелгән шәхесләр һәм аларның күбесе укытучы һөнәренә кече яшьтән үк гашыйклар. Шундыйларның берсе районыбызның Олышыңар авылында туып үскән Айсылу Мөхәммәтова. Ул әнисе кебек татар теле һәм әдәбият укытучысы һөнәрен сайлаган. Хәзерге вакытта Казан шәһәренең 146-нчы лицейында эшли. Аның өчен 2025 ел бик тә уңышлы булды. Әлбәттә, иң беренче чиратта минем уйлавымча бу нәкъ менә мәктәп елларында тупланып килгән базадыр. Иң беренче чиратта бу минем әниемнең зур хезмәтедер дип уйлыйм, чөнки ул минем шулай ук татар теле һәм әдәбият укытучысы. Аның биргән белемнәрен, киңәшләрен истә тотып, мин инде үземнең педагог эшчәнлегемнең беренче елларында ук төрле конкурсларда катнашып үземне сынадым. 3нче ел инде мин район этабында 2нче урын яулап, шәһәр этабына үтсәм, быел инде барлык этапларда да 1нче урын яуладым һәм инде сентябрь аенда Алла бирсә Бурятия Республикасында үзебезнең Татарстан Республикасын тәкъдим итәчәкмен. Әлбәттә, мин әле үзебезнең данлыклы Сабаякларына беренче тапкыр кунак буларак кайтам һәм бу минем өчен беренче шундый зур тәҗрибә һәм һәрбер чарадан мин үземә ниндидер яңалык алып кайтам һәм шуңа күрә дә әлбәттә һичшиксез бу чарадан да инде мин үземә бик зур яңалык, зур тәҗрибә алдым дисәк тә була. Секциянең пленар өлеше Лесхоз мәдәният йортында булды. Секциядә катнашучылар район мәгариф оешмаларының туган телебезне саклау юнәлешендәге эшчәнлекләре белән таныштылар. Biz Татарстанда яшәүче төрле милләтләрнең гадәтләрен өйрәндек, җырлар һәм көйләр өйрәндек, тарихи урыннар да булды. Алиде, сулышлар эшләгәндә безнең мәктәп уйлап тордый. Рәхмәт Гөлсик, әйе шул, аның исеме дә халкыбызның күңел үзәкләре дип атала бит. Мәктәбебездә бик күп милли уеннар уйналды, җырлар һәм көйләр өйрәнелде, милли юнәлештәге күргәзмәләр оештырылды. Саба районының татар теле һәм әдәбияты фәннәре укытучыларының коллегаларына үрнәк булырлыклары, җиткердәй тәҗрибәләре бар. Ел сайын алар фән һәм халыкара олимпиадаларда җиңүләр яулыйлар, призерлар булалар. 51 татар теле укытучысы бар. Аларның тәҗрибәләре күбесенеке зур инде. 26-сы аларның бу 51%-ны тәшкил итә. Югары квалификацион категориягә ия. 30%-тан артыгы беренче квалификацион категориягә ия укытучылар. Ел укытучысы бәйгесендә безнең Сәләтле балалар мәктәбе укытучысы Шәмсетдинова Ләйсән Тимергалиевна катнашты. Ул район этабында җиңүче булып, зона этабында уңышлы гына катнашып, Казанда узган республика этабында номинация җиңүчесе булды. Шулай ук олимпиадаларда нәтиҗәләребез дә бик сөенечле. Нәтиҗәләргә килгәндә татар теле һәм әдәбияты буенча без республика районнары арасында беренче урында. Бу позицияне ничә еллар шулай саклап киләбез.
Безнең соңгы 3 елда барлыгы 221 урыныбыз бар. Аның 22-се халыкара олимпиадасы, калганнары республика олимпиадасы. Бу әлбәттә бик югары күрсәткеч. Бу безнең укучыларыбызның тырышлыгы һәм бик зур хезмәте нәтиҗәсе. Мәгариф системасында туган телләрне саклау һәм үстерү, стратегия һәм технологиялар темасына секция эше бай иштәлекле итеп оештырылып, күргәзмәдә гореф-гадәт, йолалар, үткәндәге мәдәни мирасыбыз белән бер үк вакытта туган телләрне өйрәнү, саклау юнәлешендәге заманча алымнар да тәкъдим ителде. Мәсәлән, Бәләкәш балалар бакчасындагы татар телле радио, Явлашта урта мәктәбенең "Без яшь этноблогерлар" проектын мисалга китерергә була. Секция эшендә катнашучылар монда тәҗрибә уртаклашырга да, уйланырга да җирлек бар диделәр. Татар телен, татар әдәбиятын, татар сәнгатен балаларга өйрәтүче, аларны киләсе буыннарга тапшыру өчен тапшыруда төп роль уйный торган кешеләр бит инде булар. Әгәр дә без үзебезнең бүгенге көндә телебезне, мәдәниятебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне бөтенесен саклыйбыз дип әйтәбез икән, менә моны саклауда төп көч куя торган кешеләр татар теле әдәбияты укытучылары. Мин аларны иң файдакар укытучылар дип саныйм, чөнки нәкъ шушы юнәлештәге эшчәнлекне бузда менә без алып барабыз. Безнең Габдулла Тукай исемендәге Милли мәгариф һәм мәдәният югары мәктәбе. Бездә дә менә бу татар телен пропагандалау, өйрәнү фәнни яктан, дәреслектәр эшләү, фәнни китаплар эшләү, төрле татар теленә багышланган проектларда катнашу, булар барысы менә бездә алып барыла. Һәм без менә бүгенге көнгә татар теле әдәбият укытучылары белән вуз укытучылары һәм мәктәп укытучылары кулга кул тотышып эшләсәк кенә без телебезне, әдәбиятыбызны, мәдәниятыбызны шушы килеш саклап, бай килеш киләсе буыннарга тапшыра алырбыз дип уйлыйм. Элекке традицион әйберләр белән генә калсак, бүгенге яңалыкларны кабул итмәсәк, телебезне үстереп булмый. Бүген барган бөтен яңалыкларны фән техник өлкәсендә дә, бу информацион технологиялар өлкәсендә дә, бөтенесендә дә менә без бүген карап бирдек, мәктәпләрдә җиһазлар бик әйбәт, татар теле әдәбият укыту юнәлешендә яңа информацион технологияларны кулланып эшләр укытучылар. Шуңа күрә мин алар өчен шат. Пленар утырышта катнашучыларны исә иң элек Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов сәламләде. Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзәлия Закирова туган телләрне саклауда һәм үстерүдә мәгариф системасының роле темасына доклад ясады. Әлеге өлкәдә булачак яңалыклар белән дә таныштырды. Педагогик кадрлар әзерләүче уку йортлары җитәкчеләре үз чыгышларында милли кадрлар әзерләү мәсьәләсенә тукталып, уку йортларындагы мөмкинлекләр турында сөйләделәр. Чыгышлардан соң нәтиҗәле хезмәтләре өчен туган тел һәм әдәбият укытучыларын бүләкләү тантанасы булды. Пленар утырыш халкыбызның үлемсез туган тел җырын бергәләп җырлау белән тәмамланды. Имтиханнарның дулкынландыргыч минутлары инде артта калды. Чыгарылыш сыйныф укучыларының мәктәп белән сабулашу мизгилләре дә килеп җитте. Узган шимбәдә Саба урта мәктәбендә аларның район күләм чыгарылыш кичәсе узды. Район буенча 143 укучы 11 сыйныфны, 357 укучы 9 сыйныфны тәмамлап, кулларына аттестатлар алды. Бәйрәм мизгилләренә күз салып үтәрбез. Әле кайчан гына беренче сыйныфка укырга килгән малайлар кызлар өчен соңгы кыңгырауда шыңлады. Еллар буе куркытып торган дәүләт имтиханнары да артта калды. Шушы еллар дәвамында мәктәп аларга кирәкле булган белем бирде. Хезмәт сөяргә, игелек эшләргә, кылган гамәлләргә тәнкыйть белән карарга, үз алларына максат куярга һәм аңа омтылырга да өйрәтте. Саба урта мәктәбендә үткән чыгарылыш кичәсенә алар зур дулкынлану һәм җаваплылык хисе белән килделәр. Чыгарылыш сыйныф укучыларының шатлыгын укытучылар, әти-әниләр һәм район җитәкчеләре уртаклашты. 11 сыйныфның бетергән барлык укучыда аттестат белән чыга тагында. Югары балл җыючыларыбыз да күп. Алар ел дәвамында төрле чараларда, олимпиадаларда да уңышлы гына катнаштылар. Олимпиадалар буенча шулай уңышларыбыз республикада алдынгы урыннарда бара. 9 сыйныфны бетергән балаларның статистиканы алсак, якынча 50-55-60% ел сайын алар башка уку йортларына, урта профессиональ белем уку йортларына кирип баралар. Ондаша. Иң беренче саулык сәламәтлек телим. Һәм инде алар алга таба үзләре теләгән уку йортымы, үзләре теләгән эшкә урнашып, алларына максат куеп, шул гомерләрендә шушы максатка ирешеп яшәүләрен теләп калам.
Чыгарылыш, яшьлекнең иң беренче олы бәйрәме, вәгъдәләр бирү, рәхмәтләр белдерү, үткәнне искә алу һәм киләчәкне күз аллау, бер-береңә соклану һәм котлаулар кабул итү көне. Егетләр, кызлар уку еллары, мәктәп тормышы турында аерым бер җылылык белән сөйләделәр. Башы бөтен нәрсә әйбәт булды. Уку елы үзенчә авыр да булды инде, но без тырыштык. Әйбәт кенә үтте, Аллага шөкер. Кызлар укуларын 10 сыйныфта дәвам итәргә планлаштыралар. Әмма Иштуган урта мәктәбе укучысы Адель Гайнетдинов 11 сыйныфны тәмамлап, алга таба укуын техник юнәлештә дәвам итәргә уйлый. Ул информатика, профиль математика, рус теле фәннәреннән бердәм дәүләт имтиханы тапшырган. Выражаю огромное спасибо учителям, которые учили нас, терпели нас. Желаю успехов будущим выпускникам и нынешним выпускникам. Оникс белем бирү үзәге укучылары Дина Габдрахманова һәм Гөлназ Кәбирова 11 ел буе тырышып укып, мәктәп тормышында актив катнашып, 1-нче дәрәҗә медальгә лаек булдылар. Максатлары югары уку йортына укырга кирәк төпле белем алу. Классташлар, Адеренко мәктәбеннән классыбызда 15 бала укыды. Укытучыбыз Алина Илдаровна 11 ел буе дус, тату яшәдек. Мәктәпне тагын да сагыначакбыз. Мәктәп еллары авыр булса да бик күңелле үтте. Без класс белән бергә уеннар уйнап, сөйләшеп, вакыт бергә кызык итеп үткәрдек. Чыгарылыш сыйныф укучыларын тәбрикләү кичәсе Дамир хәзрәт Газизовның нәсихәт һәм изге дуга сүзләре белән башланып китте. Сабар районы башлыгы Рәис Миннеханов чыгарылыш сыйныф укучыларын тәбрикләде, ихлас котлауларын җиткерде. Бу укучы балалар инде бүген көндә бөтенесе паспорт алган, гражданин, һәм инде үз тормышларын башлап җибәргән дип әйтергә кирәк. Һәм инде сез туры килдегез 80 еллыкка Бөек Ватан сугышының бетүенә. Сезнең бүген көндәге бөтен яхшы тормышыгыз онытмаска кирәк. Безнең кашандыр әби-бабайларыбыз җиңеп, һәм инде сугыштан соң илне торгызып, шундый тормышка безне әзерләделәр һәм инде уңайлыклар бирделәр аларга. Һәр вакытны рәхәтле булырга кирәк, онытмаска кирәк. Һәм инде сезне белән дә киләчәктә шулай горурланып яшәргә язсын иде. Укуын дәвам итә, кемдер инде бүген көндә эшкә тотына. Уку бер вакытна бетми, нинди яшьтә булсаң да үз өстендә эшләмәсәң, белем алмасаң, һәм инде һөнәрлеккә өйрәнмәсәң, ул алдагы көн юк. Бер вакытта кызыкмагыз үз байлыгына. Сезнең байлык, менә беренче байлыгыз ул сезнең белем алу. Һәм инде аны сатып алып булмый икән, мисалга һәр вакытта әйтәм, белем, һөнәрлек ул сезнең беренче байлыгыз. Икенче байлыгыз инде гаилә һәм балалар. Калганы үзең белән алып китә алмый, мәңгелектә түгел. Булар инде мәңгелек сезнең байлыгыз. Шуның белән горурланып яшәргә язсын, сездә киләчәгегездә уңышлар, бөтен хыялларыгыз тормышка ашсын. Укытучылар өчен сез һәр вакытны үз балалар кебек сезнең өчен кайгырачаклар. Үзегезнең уңышларыгыз белән һәр вакытны аларны онытмыйча үзегезне искә төшерегез. Инде авырлык килә икән, борчымагыз. Һәм үзегездә борчылмагыз. Аны белән бер нәрсә чишеп булмый. Һәр вакытны бер-берегезгә таянып, матур итеп яшәргә язсын. Сез булдырасыз. Рәхмәт сезгә. Район башлыгы 11 ел дәвамында бик яхшы билгеләренә генә укып, укудагы уңышлары өчен 1-нче дәрәҗә медальгә лаек булган укучыларга аттестатлар һәм медальләр тапшырды. 17 укучы фәннәрне 5-ле билгесенә генә үзләштереп, кызыл аттестатка ия булды. Уку дәверендә мәктәп данын район, республика бәйгеләрендә яклаган, күркәм нәтиҗәләргә ирешкән укучылар район башлыгының котлау хаты белән бүләкләнделәр. 9-нчы сыйныфны тәмамлаган укучылар да төп мәктәпне тәмамлау турындагы аттестатка ия булды. Мәктәптә уку
ушырында җәмәгать тормышында актив катнашкан, спорт, сәнгать һәм иҗат өлкәсендә уңышларга ирешкән укучыларга Мәгариф идарәсенең мактау грамоталары тапшырылды. Укучыларга, укытучыларга ихлас рәхмәт сүзләрен барлык әти-әниләр исеменнән Рөстәм Заһидуллин һәм җырлы котлауны Искәндәр Кәримов җиткерделәр. Кулда аттестатлар, алда озын юллар. Егет-кызлар хәзер сайлау алдында. Аларның күпчелеге һөнәри белгечлекләр буенча уку йортларына юл алачак. Шаулы мәктәп еллары үзенең дәресләре, тәнәфесләре, олимпиада, төрле бәйгеләр, сынаулары белән ортта калды. Яшьлек бүгеннән яңа борылыш ала. Бәйрәм тамашасы исә яшьләр өчен күмәк уеннар һәм махсус чакырылган яшь артистлар Данил Галимов, Миләш, Ислам Кәлимуллин чыгышы белән дәвам итте. Агымдагы атна башында Саба аграр көллиятендә чыгарылыш кичәсе үтте. Барысы 58 егет һәм кыз үз һөнәрләре буенча дипломлы белгеч булды. Алар икътисадчы, бухгалтер, механик, төзүче, пешекче һөнәрләрен үзләштерде. Ачык һавада башланган бәйрәм чарасы яңгыр яву сәбәпле аграр көллиятенең актлар залында дәвам итте. Һава шартларының үзгәрүе бәйрәм тантанасының ямен җибәрә алмады әлбәттә. Студентларның йөзләрендә дулкынлану белән бер рәттән шатлык хисләре дә сизелә иде. Саба аграр көллияте директоры Закирҗан Бикмөхәммәтов студентларга изге теләкләрен җиткерде. Тормыш үзегезне табыгыз. Инде тормышта да зур улы юлда даган. Әйнде калганнарга матур гына укып бетергә. Һөнәри белгечлек дипломын Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов тапшырды. 3 студент кызыл дипломга ия булды. Шуларның берсе Азат Хакимов Киров өлкәсе Малмыш шәһәреннән. Ул көллияттә төзүче һөнәрен үзләштерде. Киләчәктә югары уку йортында укуын дәвам итәргә планлаштыра. Укырга бик шәп монда җир күргән юк әле. Бик шат монда лекмия. Безнең иптәшләр укыганнары бик әйбәт дип сөйләделәр дә, без дә килергә булдык. Анда укыганда Казанда строительство буенча эшләдем. Бәйрәм кичәсендә башкалабызның мәртәбәле кунаклары да бар иде. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Ринат Садыков студентларга алдагы тормышларында уңышлар теләде. Мин сезне әлбәттә тәбриклим. Безнең Яшьләр министрлыгы исеменнән һәм инде менә беренче сүзләребезне, рәхмәт сүзләребезне без безнең әти-әниләребезгә әйтергә тиешбез. Һәм безнең укытучыларга, остазларыбызга. Бүген сез диплом аласыз, бүген бик күренекле, бик зур көн сезнең өчен, истәлекле көн. Диплом алгач, сез зур эшләргә барасыз, Алла бирсә. Тагын да кемдер яңа белем алырга бара. Бер кайчан да туктамагыз. Менә мин булды, диплом алдым. Хәзер инде эшкә барам да, шуның белән шул дип әйтмәгез. Һәр көнне, һәр вакыт укып торыгыз. Үз сәләтләрегезне тагы да зур дәрәҗәләргә күтәрегез. 511 төркемнән булган Орча егете Камил Шаяхмәтов армия сафларында хезмәт итеп кайтканнан соң укуын Казан шәһәрендәге югары уку йортында дәвам итәргә уйлый. Көллияттә уку аңа бик ошаган, мөмкин булса яңадан бер тапкыр укыр идем биредә ди ул. Слесарь специалист алдым. Дальше укырга дип уйлыйм. Башта армияга барып кайтырга, аннары дальше укырга дип уйлыйм. Укылымда эшләдем. Директорыбыз Закирҗан эшләргә дә җибәрде. Бек зур рәхмәт аңа, бек тәртип булды монда. Бөтен нәрсә эшләдем я. Тагын бер кат укыр идем монда. Возможность булса. Диплом алучылар арасында хәзерге көндә армия сафларында хезмәт итүче егетләр дә бар иде. Аларның уку таныклыгын әти-әниләре кабул итеп алды. 24 яшьлек Тләши егете Адель Галимов моннан 3 ел элек армияга китә. Берничә айдан контракт төзи һәм махсус хәрби операциягә юл ала. Ул хәзерге вакытта контракт белән служить итә. 3 ел. Менә быел диплом алды. Отпускка кайтып защищать итте. Нәһә диплом алды инде. Менә как раз шушы вакытта 3 ел элек китте армияга. 2 айдан контракт язды. Уку дәврендә практик күнекмәләрне районыбызда үтүче егет-кызларга хуҗалык һәм уешма җитәкчеләре премиялар тапшырды. Әти-әниләр көллият коллективына зур рәхмәтләрен җиткерде. Бәйрәм чарасы көллияттә укучы студентларның музыкаль чыгышлары белән үрелеп барды.
Балаларның җәйге яллары лагерь эшчәнлеге тулы куәтенә дәвам итә. Дүшәмбе көнне тантаналы рәвештә Сәләт Саба аланы ачылды. Быел ул төрле район һәм шәһәрләрдән килгән 120 сәләтле укучыны берләштерде. Аларның күбесе әлбәттә районыбыз укучылары. 3 өлкән әйдаман, 10 әйдаман һәм 8дән артык остаз аланда катнашучыларга төрле стаханәләр, дәресләр уздырачак. Саба Сәләтнең җәйге профильле аланы, сәләтле балаларны заманча милли татар мәдәнияте белән таныштыруны, заманча дизайн, проектлаштыру өлкәләрендә үзләрен табарга, үз фикерләрен җиткерә белергә өйрәтүне максат итеп куя. Быел безнең республика балаларының квотасы күбәйде. Казаннан да бар балалар, Аксубай якларыннан да балалар бар. Тагыннан да Теләче якларыннан, Алабуга якларыннан, төрле яклардан җыелганнар. Сәләт ул төрле юнәлешләрдә эшли. Мәсәлән, менә безнең Сәләт Саба аланының юнәлеше ул инде милли дизайн. Шуңа күрә безнең сәләкәштәр дәресләрдән дә, остаханәләрдә төрле график дизайнга өйрәнәләр, ләкин анда төрле кул эшләрен ясыйлар. Тагын инде Мәлинә шул бисереплетение кебегәндә, я инде татар халык дизайны, шулганда бүтән халык әйберләре белән дә алар кызыксыналар. Сәләт Саба аланы ачылышында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов, Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Ринат Садыков катнаштылар. Әсәл кешеләр үзләренең креатив биюләрен күрсәттеләр. Барыбыз да яратып тыңлый торган популяр җырларны башкардылар. Сабадан һәм республикабызның төрле район һәм шәһәрләреннән җыелган балаларның сәләтле булуы әллә кайдан күренеп тора. Кайберләре Сәләт Сабада беренче генә тапкыр булса, күбесе берничә ел рәттән катнаша. Безгә монда бик ошый, һәрбер чара ошый, бик яхшы чаралар, бик шәп чаралар, бик кызыклы уеннар уйныйбыз. Кичке чаралар бар, дискотеклар бар, төрле квизлар. Гомумән монда бик рәхәт һәм мин монда килүгә бик шатмын. Саба аланда мин 3нче ел. В общем, Сәләттә мин 5 ел. Сәләттә миңа бик тә ошый. Монда мин үземне дөрес яктан күрсәтәм. Монда минем чын күңелем ачыла. Монда бик күп мөхитләр. Мин алдандагы Сәләттә катнашырга уйлыйм. Без инде Сәләт Сабада күп укыйбыз, төрле яклардан милли дизайн, шахмат һәм интеллектуаль уен, кайда нәрсә. Без инде берничә көннән билгеләктәбез. Анда без ярышта катнашачакбыз, бик күп ярышлар. Спорт яктандагы, интеллектуаль яктандагы, анда без үзебезнең алан бик матур, бик шибәр бию безнең сүтәчәкбез. Ачылу тантанасы күмәкләшеп фотога төшү белән тәмамланды. Май айында Байлар Сабасында Әбрар Кәримуллин исемендәге Саба үзәк китапханәсендә якташыбыз, күренекле галим, китап белгече, библиограф, филология фәннәре докторы, академик Әбрар Гыйбадулла улы Кәримуллинның тууына 100 ел тулу уңайыннан республика күләм "Без тарихта эзлебез" иҗади эзләнү конференциясе үткән иде. Шушы көннәрдә аның бер юнәлеше булган Бөек Ватан сугышында катнашкан татар хатын-кызларының язмышын өйрәнүче "Ут эчендә татар кызлары" дигән өлеше уздырылды. Конференцияда Бөтендөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче Ак Калфак хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова һәм районнардагы Ак Калфак берләшмәләре әгъзалары катнашты. Кунакларны китапханә янәшәсендәге Габдулла Тукай паркында шагыйрьгә багышланган әсәрдән өзек күренешен тәкъдим итеп каршы алдылар. Аның һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Аннары китапханә эшчәнлеге белән таныштылар. Конференцияда катнашучыларны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов сәламләде. Ул хатын-кызларның тормыштагы һәм җәмгыятьтәге тоткан урынын югары дәрәҗәдә бәяләп рәхмәтен белдерде. Ике арада җылы әңгәмә, аралашу булып конференция эшчәнлегенең нәтиҗәле үтүенә этәргеч тә ясады. Беренче дөньяга инсез балаларны китереп, аларны тәрбиялисез. Ул төп вазифа инде. Икенчесе инде гаиләне кулда тоту дип әйтергә кирәк. Эш урыннарыгызда да сез үзегезнең эшләрегезне сыйфатлы итеп эшлисез. Әйтергә кирәк, Бөек Ватан сугышы вакытында тагын төп мәсьәлә сезгә ул тылда хезмәт кую, балалар белән бергә дип әйтергә кирәк. Шул вакытта безнең районнан алсак та 125 хатын-кызыбыз шулай алдынгы якта була, сугышта.
Конференция эше танылган якташыбыз милләтебезне, телебезне саклау буенча гаять зур хезмәт башкарган Әбрар Гыйбадулла улы Кәримуллинның тормышы, эшчәнлеген турында сөйләнеп башланды. Быел аның тууына 100 ел тулды. Чараның чираттагы өлеше ут эчендә татар кызлары дигән юнәлешне үз эченә алды. Бөек Ватан сугышында илебезнең батыр йөрәкле хатын-кызлары ут эчендә фашистларга каршы көрәшкән, бик күп михнәтләр чиккән. 93 хатын-кызга Бөек Ватан сугышы герое исеме бирелгән. Шуларның икесе татар кызлары. Безнең районнан 83 хатын-кызның фронтка китүе билгеле. Без бу ел Ватанны саклаучылар елы уңаеннан, ел башыннан менә шушы Бөек Ватан сугышында катнашкан татар хатын-кызлар язмышын өйрәндек. Алар безнең бик күп булып чыктылар. Аның инде беренче башланып китүенең сәбәбе дә Әбрар Кәримуллин, чөнки Әбрар Кәримуллин туып үскән Норты төбәгеннән безнең иң күп хатын-кызлар Бөек Ватан сугышына киткән Саба районыннан. Ул безнең ил буенча 100 меңнән артык хатын-кыз катнашкан, Татарстаннан 10 мең хатын-кыз катнашкан, безнең Саба районында 83 хатын-кыз менә бүген эзләп табуыбыз буенча ул көннән көн саны артып бара. 83 хатын-кыз безнең Бөек Ватан сугышында сугышчы буларак военкоматлар аша чакырылып, ирләр белән бергә иңне-иңгә куеп Бөек Ватан сугышында катнашкан. Бу язмышлар гаҗәеп язмышлар. Без аларны укып һәрберсен тон калдык. Әле безнең өйрәнәсе һәм аларның сугыш юлларын, тормыш юлларын өйрәнәсе хатын-кызларыбыз бик күп. Бу эшне без бүген дә дәвам итәбез. Сугышта катнашкан татар хатын-кызларының язмышын өйрәнгән иҗади эшләрен Балташ, Мамадыш, Чистай, Орча һәм Саба китапханәчеләре, Ак калфакчы ханымнары тәкъдим итте. Һәр кайсы үз төбәкләренең батыр йөрәкле сугышчы хатын-кызларының язмышларын өйрәнү буенча зур иҗади эш башкарган. Саба үзәк китапханәсенең әйдә баручы методисты Рәзинә Даминова үзенең иҗади изләнү Саба кызы Бөек Ватан сугышы ветераны Нойлә Павәлиеваның язмышын өйрәнүгә багышлаган. Нойлә апа 1919 елда Саба районында Шәмсебәдәр һәм Нигъмәтҗан гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Ни кызганыч, бер яшьтә аның әнисе үлеп китә. Саба 8 еллык мәктәптә бик тырышып укый, аннары ул Күкмараның шәфкать туташлары әзерләү курсында белем ала. 35-38 елларда Иске икшермә медпунктында эшли, аннары ул Сабаның әрлыкчылык лабораториясендә беренче эш чыныгуын ала. Нигъмәтҗан абый гражданнар сугышында инвалид булып кайта, үпкәсенә, аякларына бик нык суык дигән була. Әтисен давалау өчен Нойлә бик зур көч куя. Әтисе гел әйтә торган була: "Эй кызым, менә синең шикелле улы йөрәкле, җылы куллы шәфкать туташлары кан эчендә калган егетләргә бик мохтаҗ. Синең урының госпитальдә", дип әйтә торган була. Шуннан соң Нойлә ике дә уйламыйча район комиссариятына барып, үзен сугышка алуларын сорый. Аны Казан госпиталенә алып китәләр. 1942 елда китә ул. Иң беренче аны Мәскәүгә санитар поезд белән сугышчыларны алырга җибәрәләр. Ул язмаларыннан язып калдырганча күз алдына да китереп булмаслык авыр тормыш башлананың тормышында инде. Бик күп сугышчыларга операциялар ясарга туры килә, искиткеч шәфкать туташы була инде ул. Берничә ИВК госпитальләрдә эшли ул, сугышчыларны дәвалый. Сугыш беткәч тә ул әле туган җиренә кайтырга насыйп булмый аңа. 1949 елда елга кадәр хезмәт куя ул. Соңыннан аны урын өстендә ята торган сугышчылар ИВК госпиталенә урнаштыралар. Анда инде ул ятып тора торган гына сугышчыларны дәвалыйлар алар. Бик өенә, туган ягына кайтасы килә, ләкин хезмәткәр буларак, медик хезмәткәр буларак аларны җибәрмиләр. Әлеге шушы хастаханәдән берәр авыруны үзенә алып китсәң генә җибәрәләр. Нойлә Харис исемле егеткә шушы фикерен белдерә. Харис яшел үзән егете була. Ул 7 ел диңгез, хәрби диңгез флотында хезмәт куя, ләкин аның немецлар корабльләрен шартлаткач, Балтык диңгезендә аны немец американецлар табып алалар һәм Казан госпиталенә җибәрәләр. Шушы Харисның сәламәтлеге өчен Нойлә апа кешеннән килгән кадәр бөтен тырышлыгын куя һәм аякка да бастыра. 1949 елда алар Сабага язылышып, Сабага кайталар. Мамадыш районыннан Гөлфинур ханым Дувалова бөек җиңүнең 80 еллыгына Мамадыш районы фронтовикларына багышланган китап чыгарган. Анда Мамадыш якларыннан сугышта катнашкан 100дән артык хатын-кыз турында да мәгълүмат тупланган. Сугышта бит инде ирләр генә түгел, хатын-кызлар да булган, сугышканнар. Хатын-кызларны да җыйдым бу китапка. Күпме җыя алганча шуны кадәр җыйдым. Безнең районнан 200дән артык кеше киткән хатын-кыз. Әле күбрәктер дип беләм, эзләнәсе эшләр күп. Алар инде төрле һөнәр кешеләре булганнар. Снайперлар да булганнар, летчиклар да булганнар. Санинструкторлар, санитарлар булганнар.
Шәфкать туташлары дейбез инде. Машиналар йөрткәннәр. Мин шактый гына материал таптым алар турында. Мәсәлән, безнең кече Суна авылыннан бер апа, Гәрәева Шәмсия дигән, ул машина йөртүче булган. 3 ел буе сугышта машина йөрткән. Һава торышының инде булуына карамастан, ул госпитальгә яралыларын ташыган. Андый хатын-кызлар күп. Шактый, кайсы берсе инде бүләкләнгәннәр, мәсәлән, Кызыл Йолдыз ордены алганнары да бар. Барлыгы бу юнәлеш буенча 13 эш кабул ителгән. Аларның барысы да жюри тарафыннан югары бәяләнде, җиңүчеләр ачыкланды. Беренче урынга Арча районы Уртапшалым авылы китапханәчесе Гөлназ Галимҗанованың эше лаек дип табылды. Икенче урын Балтач районыннан Гөлсинә Галиевага бирелде. Саба районы Шәмәрдән балалар китапханәсе мөдире Резида Галиәкбәрованың эше 3нче урынны алды. Шулай ук махсус бүләкләрне Саба үзәк китапханәсе методисты Рәзинә Даминовага һәм Мамадыштан Гөлфинур Дуваловага тапшырдылар. Ут эшендәге булган хатын-кызлар, мәсәлән, безнең Татарстаннан 10 мең хатын-кыз катнашкан. Ләкин ничектер алар еллар үтә әкрен генә Кыз әбиләр дигән китаплар чыкты ул бер заман. Ләкин әкрен генә бу турда безнең югалды фикерләвебез, алар турында кайгыртуыбыз, алар турында уйланулар, аларны барлаулар әле онытылып китте. Ул була да торгандыр, чөнки елдан-ел төрле вакыйгалар барлыкка килә, ул шулай буладыр да. Менә без хатын-кызлар оешмасы икән, без булар турында уйларга тиеш, безнең эштер дип уйладык һәм менә шундый темага бу конференцияны оештырырга дигән карар кабул ителде Саба җирлегендә. Һәм сабаларга бик зур рәхмәт. Алар аны тиешенчә үзләренә түгел, Балташлылар, безнең ак калфаклылар монда, Арчалылар монда, Теләшүләр монда килде, Мамадышлар монда килде һәм алар үз җирлегендәге хатын-кызлар турында алып килделәр эшләрен. Бик җанлы әңгәмә булды, җанлы сөйләшү булды. Урыннар билгеләнде һәм инде тиешенчә бәяләнде. Һәм инде киләчәккә менә без шунда карар кабул иттек. Һәр җирлекнең, ягъни инде һәр районда аның китапханәсенең бер бүлмәсендә шушы хатын-кызлар өчен музейлар төзергә дип. Менә әгәр дә без моны эшлибез икән, һәр район җирлегендә ул кайтарыла икән бу әйбер. Бу хатын-кызлар һәр вакыт барланып торылачак һәм искә алынып торылачак дигән сүз. Менә безнең киләчәктә булачак үзебезнең менә планнарыбыз карар нигезендә кабул ителде шушы конференция нигезендә. Гомумән сабалардан күбәйбезнең килеп чыга, шишмәләр барлауны башлаганда да без Сабадан башладык, Аллага шөкер. Менә бүген дә хатын-кызларны, ут эшендә хатын-кызларны барлауны да без Сабадан башладык. Инде исәнлек, саулык дип әйтәм, бик матур җирләр күрдек Сабада, бер Тукай һәйкәле дә ни тора. Конференциянең икенчелешендә ак калфаклыларны милли ризыгыбыз чәкчәк белән Иләбәр авылының Сабантуй аланында каршы алдылар. Монда аларны милли гореф-гадәтләребез белән танышу көтә иде. Иң элек биредә юлаучыларга су эчеп хәл алу өчен эшләнгән Гөлфия чишмәсенә Коръән багышладылар. Аның суыннан авыз иттеләр. Янәшәсендә тирмәгә урнаштырылган, чишмәгә исеме бирелгән, 4 ул үстергән, гомере буе терлекчелектә хезмәт куйган, хезмәт кызыл байрагы ордены белән бүләкләнгән тыл ветераны Гөлфия апа Зариповага багышланган күргәзмәне бик кызыксынып карадылар. Гөлфия апаның оныгы игенче җәмгыяте җитәкчесе Алмаз Зарипов ак калфак әгъзаләренә әбисе турында булган истәлекләрен сөйләде. Чишмәгә исем бирү тарихы белән таныштырды. Без 2022 елда яңа урынга кеше аяк басмаган җиргә күперләр салып, шушы Иләбәрнең Миша буенда чистартып, шушында Сабантуй мәйданчыгы кешеләргә уйладык һәм инде шушында без халыкка чишмә тартырга уйладык. Үзебезнең ике туганнар белән сөйләштек тә чишмәгә нигез салдык һәм инде шушы чишмәгә инде без Гөлфия әбиебезнең исемен бирергә уйладык. Бу инде юктан гына чыккан эш түгел, чөнки инде безнең әби белән бабай бик матур итеп шушы авылда гомер кичереп, 4 малай тәрбияләп үстереп, инде 4-се дә шушы җирлектә, шушы Саба районы өчен хезмәт куйган җегетләр үстереп, инде шушы хуҗалыкны җитәкләгән председатель үстергән ана кеше һәм инде шулай ук төрле тармакта эшләүче җегетләр һәм инде подполковник үстергән әни буларак һәм инде шулай ук аның без оныклары, аның шушы эшне дәвам итүчеләр булып, шушы җирлектә без күпбез шушы Саба районында калып, шушы җирлек өчен эшлибез һәм инде шушы күзлектән без уйлаштык әбиебезнең исемен бирергә, шушы чишмәне төзеп чыгарга. Һәм инде бүгенге көндә бу чишмәгә бик күп халык йөри, бу инде бер ял комплексына әйләнде, суга төшәләр, Сабантуй вакытларында шулай ук инде күрәш
турнирлар үткәрәбез, шушындай мероприятиелар үтеп тора. Һәм инде хәзерге вакытта районның экскурсия үзәге булып та калды. Калатау итәге булгач инде Калатауга экскурсияга килүчеләр бөтенсе шушы чишмә аркылы үтеп, шушы чишмәдән күпме безнең җәй буе җиләк җыючылар, шулай ук миллек җыючылар бөтенсе шушы чишмә аркылы үтеп йөриләр. Безнең инде без бик шат, безнең инде әбиебез үз исән вакытында ук без шушы чишмәне эшләп чыгып, әбиебезне шушында чишмәдә үзенең суларын эчертеп, монда инде истәлек фотоларына төшереп, без аңа шушы чишмәне күрсәтеп калдык. Кызганычка каршы инде безнең узган ел август аенда әбиебез безнең арадан китеп барды. Инде без менә аның истәлеген мәңгеләштерү йөзеннән бу әле безнең чишмәнең әле быел гына шушы бүтән елларга инде Алла бирсә безнең планнарда бар, тагы да зуррак итеп, матуррак итеп эшләргә, шушы чишмәне киләчәккә дәвам итәргә. Һәм инде бүгенге күргәзмәне дә без куйдык шушы фотографиялар ярдәмендә, шушы әбиебезнең истәлеген һәм инде әби бабайга безнең шушы бөтен үткәргән чараларыбыз дуга булып барсыннар иде. Депутат булган әби, бик боевой әби иде ул безнең. Ул инде тоткан җиреннән өзә торган, үз фикерен әйтә белә торган һәм инде авылда инде ул бик данлыклы әби иде. Шуңа күрә без аның истәлеген мәңгеләштерергә тиеш. Һәм инде монда юктан гына куелмады миллекләр. Әбиебез безнең һәрвакытта да бик мунча яратты. Бик иң беренче, иң эссе мунчага ул керә һәм инде бик каты шабына. Шуңа күрә без инде шушы күргәзмәдә аның бөтен әйберләрен тасвирларга тырыштык. Шәйләр обязательно, әби инде һәрвакытта да каты сөтле чәй эчә һәм инде шушы 93 яшына хәтле ул сау сәламәт килеш яшәде, йөгереп йөрде дип әйтергә кирәк инде. Шишмә хуҗасына багышланган шигырь, мөнәҗәтләрне дә тыңлады чарада катнашучылар. Аннары алар миллек бәйләү юласы белән танышып, үзләре дә миллек бәйләүдә катнаштылар. Миллек җыю шулай ук элек-электән килгән юла, төрле файдалы үләннәр катнаштырып ясалган миллекнең сихәте турында исә әби-бабайларыбызның бик күп файдалы киңәшләре бүгенге көнгә кадәр яши. Мин үзем дә әби белән үскән бәхетле бала. Әби бабай белән үскән балалар бәхетле балалар инде. Без бөтен эшне, пинник бәйләүләрен бөтенесен әбикәйләр белән башкара идек. Шуңа бәләкәйдән алып, без хәзергә хәтле, хәзер инде оныклар белән бергә бәйлибез. Гомер буе пинникне үзебез бәйләп, үзебез җыеп, үзебез яшәдек. Һәм менә Аккафакта эшли башлау белән дә беренче дип әйтсәм дөрес түгел инде, эштә җәй көне пинник бәйләү, җиләк җыю серләренә балаларны төшендерү максатыннан да бәйгеләр дә оештыра башладык. Аны инде гомумән халык кайберсе дөрес тә кабул итмәде. Ләкин ул бит пинник бәйләү генә түгел, ул яшьләрне табигать белән таныштыруда. Миллек бәйләгән вакытта игътибар итәргә кирәк, менә булуның яфраклары ваграк булды. Кайын яфраклары зур булса әйбәт була. Теге була бит әле аның бик иреләре. Ул миллекнең бер якка ятып торырга тиеш. Теге булай төрле якка әйләнергә тиеш түгел ул. Менә шулай бер якка ятып тора һәм обязательно бәйләргә кирәк ике җирдән. Бер генә җирдән бәйләсәң миллек тарала. Һәм ахырдан чабабыз инде. Ак калфаклылар һәм Саба үзәк китапханәсе тырышлыгы белән бу чара аша асыл хатын-кызларыбызның һәм гореф-гадәтләребезнең рухы яңарды. Киләчәктә бүгенге көнебез өчен рәхмәтле булырдай шәхесләребезне, милләтебезне яшәтүче гореф-гадәтләребезне без белеп, яшьләргә өйрәтеп үстерергә бурычлы. Теманы дәвам итеп, Бөтендөнья татар хатын-кызлары Ак калфак иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы Теләчедә дә җәйге ялга авылга исем астында үткәрелде. Утырыш делегатлары Баландыш, Теләче авылларында булып, мәдәни чараларны, күргәзмәләрне тамаша кылдылар. Җәйге ялда булган авыл балалары һәм әби-бабайга кайткан шәһәр балаларына милли белем һәм тәрбия бирү үрнәкләре белән таныштылар. Чарада балалар бакчалары, мәктәп укучылары, укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре актив катнашты. Районда дус тату яшәүче татар, керәшен, рус халкының гореф-гадәтләрен, киемнәрен, милли уеннарны, бигрәк тә бала чакта уйнап үскән уеннарны яңадан кайтаруга басым ясалды. Шулай ук әби-бабайлардан калган бүген онытыла төшкән йола гадәтләр дә искә төшерелде. Мәйданга якын гына урнашкан Туган авыл күңел ачу комплексының ачык һавадагы музее татар йорты кунакларны тагын да җәлеп итте. Делегатлар мичтә пешкән коймактан авыз итте, аны үзләре дә пешереп карады. Балалар белән Теләченең Ак калфак кызлары егетләре кунакларга сепарат аерту, нарат сагызы ясау, йон өрләү, чүлмәк ясау буенча остаханәләр оештырган иде.
Украинада баручы махсус хәрби операция зонасында булучы якташларыбызга шушы көннәрдә чираттагы гуманитар ярдәм барып иреште. Теләче районы якташлар ярдәме белән җыелган зур күләмле гуманитар ярдәм махсус хәрби операциядагы егетләргә җибәрелде. Шулай ук Сабадан да җиңел машина бар иде. Корбан итләрен Теләче районы Алан авылындагы эшмәкәр Илдар Фазылҗанов ит шкарты цехында туплап, волонтер кызлар белән 300 чиләккә якыны маринатланган 2 тонна ит эшмәкәрнең туңдырылышлы газолина төялган. Күп күләмдә төзелеш кирәк яраклары, су бочкалары, циркулярка, генератор, дрон, машина, дружбалар, 500-гә якын посылка һәм башка бик күп кирәк яраклар юлга кузгалды. Ярдәмне район башлыгы Айрат Гыйлван улы һәм Илдар Рамил улы озата барды. Барлык якташ егетләребез белән очрашып, күрешеп кайттылар. Теләче районы тормышыннан туган бер күңелле хәбәр. Теләче районы сюрприз балалар бию коллективы Россиянең мәдәни башкаласы Санкт-Петербургта ел фасыллары Петербург халыкара проекты нигезендә талантлар салюты конкурсында катнаштылар. Фестивальгә озак һәм тырышып әзерләнү үз нәтиҗәләрен бирде. Коллектив беренче дәрәҗәдәге лауреат исеменә лаек булды. Бу җиңү киләчәк иҗади казанышларга һәм яңа якты җиңүләргә этәргеч булсын. Алда яңа фестивальләр, конкурслар һәм әлбәттә инде үз талантыңны күрсәтү өчен яңа мөмкинлекләр ачылсын. Узган якшәмбедә Ижау шәһәрендә шаулап гөрләп Сабан туе булып узды. Әлеге зур бәйрәмне үткәрүдә Саба муниципаль районы зур ярдәм күрсәтте. Тулырак Әлфия Мөбәрәкова сюжетында. Ижау шәһәрендә булып узган Сабан туе бәйрәме Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына һәм ватанны саклаучылар елына багышланган иде. Татар мәдәниятен яратучы, милли традицияләргә хөрмәт белән караучы төрле буын татарларын, төрле милләтләр һәм диннәр вәкилләрен берләштергән чараны Ижау шәһәре мире Дмитрий Чистяков башлап җибәрде. Любимый Ижевск, мы с вами вместе проживаем удивительный год. Год больших юбилеев, юбилей Победы, 265 лет городу трудовой доблести нашей любимой столицы. Но что нас отличает от многих городов России? То, что ежегодно мы отмечаем огромное количество национальных праздников и проживаем эти праздники, пропуская их через сердце и душу как свои. Несмотря на то, что, может быть, здесь далеко не все представители великого татарского народа, но мы всегда вместе, мы едины. У нас так переплетены эти национальные связи, что очень трудно разобраться, кто есть кто. Потому что здесь, на этом празднике, сегодня я татарин. А некоторое время назад на Гербере я был удмуртом. И я это чувствую, живу так. И если говорить о наших семьях, в них тоже все переплетено, точно так же, как в нашем городе. У меня в этом году 2 свадьбы. Я выдал замуж свою дочь, и через 2 недели у меня женится сын. Так вот, моя дочь вышла замуж за татарина, а сын женится на удмуртке. И это и есть наш великий, многонациональный и бесконечно дружный город. С праздником любви, оптимизма, ну а нам всем одной, единственной победы, одной на всех. С праздником, Сабантуем! Майдандагы Сабан туе әләме күтәрелгәч, УАЗ машиналарына утырып майданга Бөек Ватан сугышы ветераны, Ижауның мактаулы гражданины Тaqil Әсмәндияров, полиция капитаны, Кавказда хәрби операцияларда катнашкан Илнар Шәймәрданов, Украинада бара торган махсус хәрби операция ветераны, Батырлык ордены кавалеры Альберт Зәйнуллин, Россия герое Ринат Әкбәровның әнисе Римма Әкбәрова керделәр. Аларны сәхнәгә зурлап каршы алдылар. Ижау Сабан туен үткәрергә Татарстанның Саба муниципаль районы җитәкчелеге зур ярдәм күрсәтә. Быел да безнең район вәкилләре тугандаш Удмурт иленең баш шәһәренә Сабан туйларны гөрләтергә бардылар. Саба районы халкының исеменнән сезне кайнар сәламлыйбыз һәм татар халкының милли бәйрәме Сабан туй белән тәбрик итәбез. Сабан туй бәйрәме инде узган елларда күп кенә халыкны илебезнең милләтен берләштерә, аралаштыра. Без инде моның белән бик тә горурланабыз. Шулай барлык милләтне берләштереп, тату яшәргә, дус яшәргә нидер нигез
столуға шундай этәргеч иткәне белән. Безнең өчен бик тә зур дәрәҗә әлеге бәйрәмдә сезнең белән берлектә катнашырга. Киләчәктә дә шулай үзебезнең араларыбыз өзелмәсен, бергә дус булып, матур булып тату итеп яшәргә һәм инде шушы бәйрәмнәрдә, Сабантуй бәйрәмнәрендә күрешергә безгә насыйп булсын. Барыгыз да бәйрәм белән, исәнлек, саулык, дөньялар тыныч булсын. Сабан туйында халык сабаларының мастер-классларында катнашты. Мәсәлән, Шикша ул мәдәният йорты хезмәткәрләре футболкаларга рәсем төшерү белән шөгыльләнә. Лесхозлылар агач кашыкларга һәм савытларга төсле рәсем ясый. Мамалайлылар хатын-кызларның бизәнү әйберләре булган алка ясыйлар. Ә инде Ижау халкы аларның янында озак тукталды. Карадылар, хисләнделәр, үзләре дә нәкъ шуларны ясап карадылар. Сабан туйында аркан тартышу, кулга башына менү, капчык сугышы, шүлмәк вату уеннарында халык бик теләп катнашты. Сабан туйының иң көтүп алган көрәш ярышлары бик мавыктыргыч булды. Төп батырга бүләккә сабалылар конверт белән акча һәм тәкә бүләк иттеләр. Узган шимбәдә Саба районының Олимп стадионында земля спорты марафонының региональ этабы үтте. Ярышларда Кукмара, Балташ, Орша, Саба, Спас, Койбыш, Алексеевск, Мамадыш районнарынан спортчылар һәм командалар катнашты. Тулырак алдағы материалда. Сабадагы Олимп футбол кырында үткән бәйрәм ярышлары районның актив яшьләрен җыйды. Аларны мәртәбәле кунаклар белән бергә Саба муниципаль районы башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов сәламләде. Бәйрәм белән котлады. Желаем вам исполнения всех ваших правильных планов, реализации в жизни и довольства собой. Бәйрәм белән. СТС телеканалының Супер Ниндзя шоуында финалга чыккан Кукмара егете Илмир Хаҗиев 3 бармак белән генә отжимание ясап күрсәтеп, килгән кунакларны шок катырды. Раз. Два. Поддерживаем, друзья, поддерживаем. 3 бармакны күрәсезме? Ярышлар ачылышында спорт һәм яшьләр эшләре өлкәсендә нәтиҗәле эшләүчеләрне бүләкләп үттеләр. Марафон әләмен көч экстрима федерациясе вәкиле Руслан Пустовой районыбызның башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримовка тапшырды. Спортчылар иң элек җылынып алу максатыннан физик күнегүләр ясадылар. Аннары инде 5 төрдә ярышлар башланып китте. Ярышларның иң мөһим шарты земля спорты марафонына махсус әзерләнгән футболка һәм баш киемен кию иде. Земля спорты Россия күләм марафонына байлар сабасы гына түгел, башка районнарда килеп кушылды. Мәсәлән, Балташ районыннан барысы 28 кеше килгән. Барлык спорт төрләрендә дә катнаштылар алар. Спортчы гаиләләргә дә аерым урын бирелде. Менә традиционный безнең инде элек-электән үк авыл уеннары дип аталган, шушы авылда яшәп, шунда хезмәт куеп яшәгән яшьләребез өчен уникаль проект бар иде. Кызганычка каршы инде ул туктатылды. Менә аның урынына инде альтернатива дип әйтәбез. Земля спорты дигән инде яңа İştəlik şuluq bolsa da яңа исем белән шушындай яңа хәрәкәт барлыкка килде. Һәм инде ул менә беренче тапкыр республикада Саба районында, Саба җирлегендә оештырыла. Без инде аны һәрберебез үзебезнең районнарда үткәреп алдык. Сайлау этапларын дип әйтәбез. Һәм инде менә шушында җиңгән егет-кызларыбызны бүген Саба районында үтә торган сайлау алу этабына, бу инде Россия күләмендә республикадан яклый торган булалар. Шушы ярышларга җыелып килдек. Без инде авыл уеннарына да бик теләп шушындай зур әзерлек белән катнашадыр. Монда да инде егетләребез белән менә пляж футболы, волейбол, гаилә ярышына, силовой экстрим дип әйтәм, шушы ярышларга зур әзерлек белән килдек. Бүгенге ярышлар күрсәтер инде киң көчле буласын. Ну савалларга аерым рәхмәтне җиткерәсе килә, чөнки инде менә шушындай теге таңгасыз вазгыятьтә дә мөмкинлек табып үзләренең булган спорт объектларында республика күләмендә шундый ярышлар оештыралар икән, аларга бары тик афәрин генә дип әйтәсе килә. Спортчылар пляж футболы, волейбол, көч экстрима канат тартышу ярышларында үзләренең көчләрен сынадылар. Шулай ук берничә гаилә эстафетада катнашты. Әти-яни һәм бала төрле спорт төрләрендә үзләренең әзерлекләрен күрсәтте. Спорт бәйрәмендә ГТО нормаларын тапшыручылар да шактый иде. Ярыш ахырында җиңүчеләр тәбрикләнде, һәрбер спортчы үз категориясында бүләкләнде. Хөрмәтле телевизор караучылар, атна информацион программасы шуның белән тамам. Ил көннәре безгә тынычлык, тормышларыбызга иминлек теләп бүгенгә сау булашабыз. Ялларны күңелле үткәрегез.